Тапшыруның алдагы матур котлау сәламен біз Тольятти шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Мунзафярова Наилә Нәҗип кызы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Рамил Харисович котлап иң җылы теләкләрен ирештерә. Алтыным белән бер тормыш сукмагы буйлап атлап килүебезгә 4 декабрь көнне быел инде 28 ел тулачак. Күз алдына китерергә дә бу санны кыен. Әйтерсең әле кичә генә мин сиңа гашыйк булып егет һәм кыз буларак йөрдек. Әмма күп күргән авыр мизгелләр һәм шатлыклы көннәр безнең уртак тормышыбыз багажы булып чын барлыкка кайтара. Наиләм минем чын мәгънәсендә алтын кеше. Әллә алтын уңышлы август айында тугангамы, ул шундый ук җылы, акыллы, бик тырыш, сабыр һәм уңган булып чыккан. Гаиләдә үз урынын белеп, барлык вазифаларны да ул матур итеп үтәп килә. Минем өчен яраткан һәм яратылган тормыш иптәше. Ике татлы кызларыбыз Эльмира һәм Аделия өчен газиз әни. Балдан да татлы булган оныгыбыз Ләйсән өчен сөекле әбекәй булып та тора. Тольятти шәһәрендә яшәп, ул АвтоВАЗ оешмасында эшли. Ә мин исә Россия буйлап йөк ташу машинасында эшләп йөрим. Һәр вакыт эштән өйгә ашкынып кайтам. Чөнки мине анда җылы күңелле, ягымлы йөзле, мәхәббәт тулы йөрәкле яраткан хатыным һәм балаларым көтә. Наиләм аш-су ягына да бик уңган. Кызларыбызны да ул үз үрнәгендә тәрбияли. Мин моңа бик шатмын. Жан юлдашым, йөрәк дәвам. Мин сине бик яратам һәм аеруча хөрмәт итәм. Язмышыма сине язган өчен бик рәхмәтле булып яшим. Чөнки син яннарымда булмасаң, мин дә чын ир бәхете күрмәгән булыр идем. Теләгем бер генә. Күгәрченнәрдәй гөрләшеп, парлы килеш, пар ак кошлардай һәр вакыт бергә булып, бала оныклар бәхетенә куанып гына картаерга насыйп булсын. Алмадай алсуланган йөзләреңнән үбәмен. Күзләреңдә элеккеге яшь кызны мин күрәмен. Һаман да гашыйк булып йөрим сиңа, кадерлем. Мәхәббәтем сүрелмәсен, бик яратам бәгырем. Балаларым бүләк иттең, әти исемен йөртәм. Зарыгып эштән кайтканны һәр вакыт бит мин көтәм. Алтын кулларың пешергән һәр ризыгың сөямен. Бераз гына күрми торсам сагышларда көямен. Җылы Ләйсән яңгырыдай карашың тынычлата. Һәр бер татлы сүзен синең яратканым юата. Йылмай да син, шатлан бүген, бәхетле син дөньяда. Гел шатлыкларга күмелеп яшәші син алда да. Тагын бер кат сөям димен, сүзләремнән оялмам. Ышан, Наиләм, синнән башка бер көндә мин тора алмам. Хөрмәтле Наилә Нәҗибовна, туган көнегез котлы булсын. Бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Әлеге җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерле минем дигән. Туган көнең белән котлым җырлар язам бүләккә. Син гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Карама агак суларга яшьлегеңне кызганып,
Uttırma tuğan günümde yaşlarına şılanıp İstin jiller nazlap seni baş isimler koyunlar Sayrar kuşları koyun soyun sinde yıla sayraklar Bəxtli bol qayğı kurme Sağdışlarga uğrama Tuğan günün yoktu bulsun Karanlıda yoğalma Bəxtli bol qayğı kurme Sağdışlarga uğrama Tuğan günün yoktu bulsun Karanlıda yoğalma Gözler kebek sarılanla kışlar kebek oğarma Ceyler kebek yağımla bol ümit bağla nazlarga Gelir bəxtlik küttürüp şartlığını da köp bulur Gazit enken bulak gitken en zor bulak şu bulur Bəxtli bol paylı kurme Sağdışlar